Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Нәни тамашачыларыбыз шушы елның соңгы сәгатьләре дә сулып килә. Мин Әминә Әхмәтҗанова. Мин Зәлия Нурова. Һәм мин абыйгыз Рамил Шарапов. Һәм инде без бүген шушы елның кабатланмас клипларын сезгә үзебезнең хит парадыбызда күрсәтәчәкбез. Без ел буе Динәне экраннардан күрсәттек. Bütün kliplerini de yarattık. İng səbin bергəllәп қарик. Sözlər Dinənin özünə birik. Kış gibi kışıp, güləni qışıp, bir qalın oynayacaq balında. Sibləynənə, nişkə bilənə, yefik yolları qoyaş nurunda. Oyna qalınım, irkən balında, qanatı bitsin ak muzatlarının. Sen oynamasan bizdən balında, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Oyna qalınım, irkən balında, qanatı bitsin ak muzatlarının. Sen oynamasan bizdən balında, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Yalnız tügel nəni qalın qay, ənkəsi anan yaş bırak buzat, ənkəsi belən oynayışa başıb, şu adır anam kumli yaş tuşab. Oyna qalınım, irkən balanda, qanatı bitsin ak buzatlarının. Sen oynamasan bizdən balanda, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Oyna qalınım, irkən balanda, qanatı bitsin ak buzatlarının. Sen oynamasan bizdən balanda, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Oyna qalınım, irkən balanda, qanatı bitsin ak buzatlarının. Sen oynamasan bizdən balanda, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Oyna qalınım, irkən balanda, qanatı bitsin ak buzatlarının. Sen oynamasan bizdən balanda, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Sen oynamasan bizdən balanda, niyəmə qalır doğan yaxlarının. Niyəmə qalır doğan yaxlarının. Tağın bir yıldızımızla kutlayız. Ул Язилә Хисамова. Әйдәгез бергәләп карыйбыз. Ах, дусларым, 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 дос ишләрем.
2020 ел безгә бик күп клиплар бүләк итә. Чиратта кем икән? Кем булсын инде? Шундый шәп иттереп җырлаучы да, биюче дә, ул да булса Раяна. Азалияның клипы бик мәгънәле. Без аны рәхәтләнеп карадык. Шуңа күрә без иң сыйфатлы, иң кызыклы клиплар рәтенә керттек аны. Bora iskələk
Siz bilesizmi икән, юкмы икән? Асылның клибын 2 көн төшергәннәр. Съемкалар иртәнге 4-кә кадәр булган. Асылның шәп клибы экраннарда. Жәй, құяш, рәхәт. Айзының клибын жәй төшергәннәр. Менә Айза клибын төшергән вакытта төрле яктан кап-караңгы болытлар килеп чыкса да, аның клибы шундый кояшлы, шундый матур иттереп килеп чыккан. Bulla
Кызлар, хәзер без сезнең белән бер әйбер эшлибез. Тәк, кулларны күтәрдек. Кулларны күтәрәбез матур итеп. Һәм инде популярлар рәтенә кергән безнең коллегабыз Рәлифкә сәлам бирәбез. Шешек атып, яшидер туган авыл. Ят җирләрдә исмә төшсәң, сагындыр бик авыр. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, җырлыйсым, кушып сине җырларга. Каршы ала куе урман, болыннары кырлары, тарала болын кырларга. Җырлары туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Кайтам сиңа туган авылым, сагынып ерак җирләрдән. Кайтсам сиңа илһам алам, хәтта искән җилләрдән. Туган ягым яшел бишек, дип җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Туган ягым яшел бишек, җырлыйлар җырларда. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Җырлыйсым килә җырлыйсым, кушып сине җырларга. Алда Курайда уйнаучы кызыбыз Кәримә. Аның клибы карап туйгызы шундый матур. Клипта бөтен гаиләсе катнаша. Бу клипны бергәләп карыйк.
Наиләбез ел буе тырышып эшләде. Безнең белән тапшырулар алып барды. Һәм шәп клиплар төшерде. Наилә популярлар арасында. Барыр дөньяда күпләрне сокландырган шәһәрләр. Безнең өчен кадерледер Казан дигән гәһәрләр. Казанның чишмәсе бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән тугай кичләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән тугай кичләрең. Яшең ылы, йөзең нурлы, Болгарның син баласы. Ташларында сакланадыр татарның бар ярасы. Казанның монар чишмәсе бардыр синең серләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән сәйдәш кичләрең. Урамнарыңда рухланып йөргән сәйдәш кичләрең. Милләтле, син синәтле, Иделдә туган халык. Азан әйтә бүген Казан, азатлыкка юл ала. Казанның монар чишмәсе серле һәм дәртле кала. Синдә туган җир чишмәсе бөтен дөньяга ага. Казанның монар чишмәсе серле һәм дәртле кала. Синдә туган җир чишмәсе бөтен дөньяга ага. Синдә туган җир чишмәсе бөтен дөньяга ага. Әминә, синең клипларың берсеннән-берсе матур. Әминә, икенче елында шулай тырыш, вәгъдә бирәм. Киләсе елга күп сюрпризлар әзерлим.
2020 елны бергә уздырдык. Үземнең яраткан нәни коллегаларым белән таныштырып китим әле. Минем янымда Әминә Әхмәтҗанова, шулай ук Зәлия Зиннурова, мин Рамил Шарапов. Без бергә алып бардык. Бергә җырладык, бергә күңел ачтык. Әйе, шушы традицияны бозмыйк. Киләсе елга да бергә очрашырга насыйп булсын. Яңа еллар белән!